Бүгін жымға 7 октябрь эфирда Сабад оқынлары телевидениесі. Атна информацион студиясында сізні мен Райля Ғалевина сәлемлейм. Қайырлы кеш біздің бүгінгі шығарылышта. Үлкенлерге дон һәм хөрмәт бәйрәм чаралары біз әзірләгән хәбәрләрдә. Ғырур йөри синең исем укытучым. Бу атнада халыкара укытучылар көне билгеләнде. Хәзер барсы турында да тулырак. Өлкәннәребез хөрмәтләү һәм кадерләүгә гомер буена лаеклы. Ләкин шулай да кайгырту игътибарның иң күбесе нәкъ менә бәйрәм көннәрендә була. Бу атнада Эльвина ресторанында алтын һәм бриллиант туйларын билгеләп үтүче парларыбызны тәбрикләделәр. Бәхетле парлар бер-берсенә охшаш булалар дип халыкта булай гына әйтелмидер. Аларда чыннан да мәхәббәт, бер-береңне аңлау һәм килешеп яшәү аурасы хакимлек итә. Эльвина ресторанына килгән өлкән парларыбызны иң элек районның ЗАГС бүлеге җитәкчесе Алсу Шәйхетдинова тәбрикләде. Аларны районның алтын никахлар китабына теркәде. Быел районыбызда 47 пар алтын туйларын, 13 гаилә 60 ел бергә гомер кичерүләрен билгеләп үтә. Шуларның 37се бәйрәмнең хөрмәтле кунаклары булдылар. Тимешек авылыннан килгән Нурзидә һәм Хаҗинур Мөбәрәковлар авылдашлары өчен үрнәк гаилә булып гомер итәләр. Аллаһка шөкер, бөтен эшкә катнашты, миңа бик ярдәм итте. Алланың биргәненә шөкер. Без бергә яшәүнең күңеллеге шунда булды. Бер-беребезне аңлап, бер-беребезне тыңлап, ул минем сүземне чыкмады, мин аның сүзенә чыкмадым, бергә тату яшәдек. Сабар айны башлыгы Рәис Миннеханов шәхси тормышта да, хезмәттә дә үрнәк булып яшәгән парларга олы ихтирам хисләрен белдереп тәбрикләде. 50-60 ел бергә гомер иткән һәр парның сөйләрдәй сүзләре, искә алырдай хатирәләре күп иде. Яшьлек үткән дә киткән, әтигез бәхетле картлыкка алар сөенеп бетә алмыйлар. Бик сөенеп, бик горурланып килдек. 50 яшь гомер бергә яшәгәченнән бик зур сөенеш, Аллага шөкер. Ничек булсын инде. Бергә яшәдек, Аллага шөкер дигән шикелле, тормыш иткән вакытта төрле вакытлар булды. Урамга стерәлеп дигән шикелле чыкканыбыз булмады. Аллага шөкер матур яшибез. Моннан соң да яшәргә язсын шулай матур шатланышып. Рафаил әйбәт булмаса, мин әйбәт була алмасым инде ул. Ул әйбәт. Мин инде ул кызурак халык. Мин сабыр итәргә тырышам инде менә шул. Шулай дип яшәдек, Аллага шөкер. Әллә нәрсә сизелмәде. 50 елга 6 баламыз бар. 6 дисәм күп була, 3 малай, 3 кыз. Гаилә бәйрәмнәрен билгеләп үтүче алтын бриллиант парларны алар эшләп лаеклы ялга чыккан оешма җитәкчеләре, балалары, оныклары тәбрикләде. Сатыш авылында яшәүче Габдуллахат абый һәм Нәфисә апа авылдашлары сокланырлык гомер юлы узалар. Балалары алар белән чын күңелдән горурлана. Әтияни авылда гына түгел, тирә күрше авылларда да дан казанып, үзләренең тәртипле гаилә икәнен, үзләренең шундый кешелекле икәннәрен күрсәтеп, бик дәрәҗәле итеп гомер иттеләр. Әтием инде соңгы елларда авылның мулласы булып торды. Хәзер инде олыгайган көннәр булса да, аны дәрәҗәле итеп һәрбер ашларга чакыралар, хөрмәт итәләр. Бөтен авыл җирлегендә хөрмәт белән карыйлар. Минем әтием хәзерге көндә дә постоянно мәкаләләр яза, аның мәкаләләре кемнәрдер укыган булса, безнең район газетында Сабат аңнарында чыга, безнең газетта постоянно мәкаләләре күп итеп чыгып бара инде. Һәм Сатыш авылының китабын язуга әтиемнең өлеше бик күп керде. Әти белән әни бик матур яшәделәр, алар безгә бик төпле тәрбия бирделәр. Һәр вакыт безнең әтинең сүзе югары дәрәҗәдә булды. Әни инде менә әтиегез дип, һәм без дә семьяда менә иптәшләребезне, ирләребезне балалар алдында хөрмәт итеп, шушы тәрбияне биреп яшибез. Кичәнең иң өлкән пары Түбән Шытсы авылында яшәүче Фәүзия апа һәм Әмин абый Галәвиевлар быел гына яшьлек туйларын уздырган Динә һәм Венер Ибраһимовларга үрнәк гомер итү серләрен җиткереп, Коръән китабы тапшырдылар. Бәйрәмгә үзешчәннәребезнең җырлары ям истәде. Күңелләрне нишкәтерлек хатирәләр барланды. Сезнең гомер безгә горурлык. Шигар итеп яңгырый торган бу юллар социаль яклау бүлегендә лаеклы ялдагы җитәкчеләр белән очрашуда әйтелде. Халыкара өлкәннәр көненең бер матур чарасы турында тулырак безнең киләсе хәбәребездә. Лилия Гайнетдинова социаль яклау идарәсендә яңа җитәкче. Ул агымдагы ел башыннан бу тармакны үз кулына алып эшли башлады.
Коллектив белән бергәлектә хезмәт асылына төшенеп, һәркем белән уртак тел табып, халык белән дә килешү юлларын барлап, алга баралар. Социаль бүлек районда кешеләрнең иң күп мөрәҗәгать итә торган урыны. Төрле катлам ияләренең һәр кайсы ярдәм сорап та, йомышы төшеп тә бирегә мөрәҗәгать итә. Социаль статуслары белән аерымланган бүлекләрнең барысында да тормыш кайный. Эш үз агымына бара. Эш белән һәм гадәти көннәрне ямьләндерүче истәлекле даталар бар. Календар бәйрәмнәрне күңелле, истә кала торган итеп уздыру исә яңа җитәкченең алгарышы. 1 октябрь халыкара өлкәннәр көне дә биредә моңа кадәр булмаган матур борылыш алды. Социаль яклау бүлегенә караган оешмаларның лаеклы ялдагы җитәкчеләре чәй табынына чакырылды. Мындай бәйрәмнәр, мындай очрашулар булырга тиеш, чөнки без бер-беребезне аңлап, менә кеше эштән китсә дә инде ул шул сферада эшләгән, ул шул сфера кешесе булып кала, шул сфера пенсионеры булып кала. Без аралашып яшәргә тиеш. Элекке җитәкчеләр белән дә, хәзерге җитәкчеләр белән дә бу сплашчыбыз кирәк бөтенебезгә. Шуңа күрә без монда мин бу идеяны уйлап таптым да инде, Рөстәм киңәшләштек инде. Аннан соң шундан да кирәк икән дигән фикергә килеп, менә шундый бәйрәм оештырырга уйладык. Кечкенә бәйрәм, түгәрәк стол артында сөйләшү дип аталар инде ул. Хезмәт еллары олы бер тарих, алар онытылмый. Күңелдә мәңге истә, халык хәтерендә. Бу җитәкчеләр күпме яралы язмышлар белән эшләгән. Аларга төссез тормышларына ям өстәргә үзеннән шиксез өлеш керткән олы йөрәкле кешеләр. Имаметтин Гәрәев яшы 80-нән узса да, әле һаман да җаваплы вазифада. Югары утар акылга зәгыйф балалар интернат йортын 53 ел җитәкли ул. Быелдан директор урынбасары. Яңа хуҗа Марсель Хужинның олы ярдәмчесе. Авыру балаларны тәрбияләү, алар өчен уңайлы яшәү шартлары булдыру, сәламәтләндерү мөмкинлекләрен кайгырту юнәлешендә киң кырлы эшчәнлек алып баралар. Безнең хәлдәмебез инде бик яхшы, Аллага шөкер. Бөтен нәрсәсе туры килә. Ашау, эчү бүлмәләре, йокы бүлмәсе, реабилитация, укыталар, ашаталар, эшертәләр. Шул дәврдә инде үземә хөкүмәт бик күп ниләр бирде инде, наградалар дип әйткәндә. Менә мин әле хәзердә бит бүгенге хәтле директор булып эшлим. Мин киткәндә кебек түгел. Бары шул балалар, шул коллектив. Яңа директор мәсәлән хәшкәч без общий язык таптык, общий диде. Бөтен эшне бергә планлаштырып, шулай матур гына эшләп ятабыз. Алга таба да шулай булсын дип. Аннан соң инде менә бүген өлкәннәр көне, бөтен өлкән кешеләрне районның үзебезнекеләрен түгел, минем котлысым килә барсына да сәламәтлек, тигезлек, еллар тыныч булсын, сугышлар бетсен, алган егетләр әйләнеп кайтсыннар диде, я Рабби Ходаем дип инде. Менә матур гына элекке эшләгән директорлар инде Тургай, Лесхоз бергә утырдык, күңеллеген әйтеп. Шуңа күрә инде Лилия Нургалиевага бик зур рәхмәт. Шулай безне очраштырган өчен, безне кавыштырган өчен. Әнәс Сабитовның лаеклы ялга киткән хезмәт урыны Икшермә Тургай балалар приюты. Моңа кадәр районда төрле постларда җитәкче буларак үзен яхшы танытканлыгын истә тотып, 2003 елда өр-яңа төзелгән оешмага директор итеп куялар аны. 11 ел дәвамында шушы урында эшли. Бу безнең районда беренче мондый социаль учреждение, приют. Моңарчы мондый учреждение булмаган. Барысында уйлап, яңадан оештырырга туры килде. Шулай ук приютта безнең бөтен условиялар, бөтен шартлар тудырылды. Анда столярный мастерской, шулай ук творческий мастерской, менә резьба по дереву дибез инде. Творческий мастерской. Булар барысы да менә шу балалар белән эшләнде. Балаларын бер генә секунд, бер генә минутталарның дәрес хәзерләгәннән соң буш вакытлары юк иде. Алар шуның белән шөгыльләнделәр. Бүгенге очрашу бик зур тәэсир итте. Моңарчы мондый нәрсә булганы юк иде безнең. Элекке эшләгән җитәкчеләр белән очрашып, алар белән сөйләшеп, шулай ук шушы вакытта яшь җитәкчеләр белән безнең арада утыруы безне бик минем үземне бик дулкынландырды. Моңа билгеле хәзерге СОС защита җитәкчесенә Лилия Нургаяновнага
менің бик зор рахметімді айтасым келе. Ол һәр вакытта телефоннан хәлне белеп тора. Бір шалтыратмаган аның айга бер китапы шалтыратайын. Менә ул да күңелгә бик якын. Менә бүген инде очрашу элекеге җитәкчеләр белән бергә эшләгән. Менә безнең тере легенда инде ул. Имам Гараевич. Аның белән очрашу, аның белән сөйләшү үзе зур бәхет. Шулай ук Илһам Хашимович. Biz aның белән бер факультетны бетердек. Яда институтны. Хәзерге көндә дә бергә аралашып яшибез. Тоже бүген менә монда очрашу, шушы соцзащита зданиесында очрашу. Тагы бер үзебезгә әле өлкән булсак та тагы дәрсләде. Тагы да нәрсәдер эшләргә, нәрсәгәдер максат куеп, шуны уйлап утырдым әле үземдә. Илһам Нургалиев лесхоз картлар йортында 19 ел директор булып эшли. Яшы буенча лаеклы ялга чыккачта бу вазифаны алып бара әле ул. Инде менә 1 елдан артык өйдә үзенең яраткан шөгыльләре белән вакытын файдалы үткәрә. 2002 елда миңа картлар йортын җитәкләргә тәкъдим иттеләр һәм аннары соң лаеклы ялга киткәнче 19 ел мин шушы картлар йорты җитәкче вазифасын башкардым. Инде шактый зур гомер шунда эшләргә туры килде. Ул чорны мин хәзерге вакытта лаеклы ялда сагынып яшим. Күп эшләр башкарырга туры килде. Лесхоз картлар йортының беренче директоры булдым мин. Яңа коллектив туплап, яңа эшне башларга туры килде. Үзем дә яңа эшкә өйрәнергә туры килде. Һәм biz менә шу яңа тупланган коллектив белән шактый зур эшләрне башкардык. Картлар йортында яшәү өчен, өлкән кешеләр өчен инде бүтән кирәкле таләп ителә торган шартлар тудырылды. Һәм картлар йорты бүгенге көндә дә уңышлы үзенең эшен дәвам итә. Хәзер без лаеклы ялда инде лаеклы ялда тик тормыйбыз, хәрәкәтләнәбез. Төрле конкурсларда, ярышларда катнашабыз, шахмат ярышларында, спорт ярышларында, шулай ук дуслар, туганнар белән һәм элек эшләгән коллектив белән дә мин тыгыз элемтәдә яшәргә тырышам. Шуңа күрә гомер бушка уза дип әйтәсем килми, күңелле уза. Үзем теләгәнчә уза. Бөтенегезгә дә шундый тыныч, бәхетле картлык теләп калам. Зөлфия Әхмәтшина 28 ел районда ЗАГС идарәсе җитәкли. Лаеклы ялга чыкканына да 11нче ел киткән. Хезмәт елларының бер чорында аңа социаль тармакны да берләштереп алып барырга туры килә. Бүген өлкәннәр көне уңаеннан 92нче елларда по совместительству эшләгән халыкны социаль яклау бүлегенә чакырдылар. Мин бик бу коллективка рәхмәтле. Менә җитәкчеләр белән бергә сөйләшеп утырдык, истәлекләрне алдык. Һәм инде киләчәктә дә аларга уңышлы эш еллары телим. Бик зур рәхмәт чакыруларына. Бер очрашу, бер гомер дигән сүзләр күпме генә яңгыраса да асылын югалтмый. Безнең бу җитәкчеләребез өчен гомернең яңа борылышы шушылай күрешүләр белән тәэсирле хәзер. Лилия Гайнетдинова ветераннарына бу мизгелләрне бүләк итә алу белән үзен дә бәхетле ди. Җитәкчеләр бүгенге көндә дә үз хуҗалыклары белән яшиләр. Үзләренең идеялары бар, бик оптимистик рухта. Матур итеп үзләренең үткән эш еллары турында сөйләделәр. Бик күңелле очрашу булды. Мин менә шушы социаль яклау тармагында эшләгән һәр яшь кешегә шушы җитәкчеләребездән үрнәк алып, алга таба матур итеп эшләргә язсын дигән теләктә. Инде өлкән буын вәкилләренә, шушы пенсионерларыбызга өлкәннәр көне уңаеннан сәламәтлек телисем килә. Бәхетле, матур картлык, еллар имин булып, бәрәкәтле, мул тормышларда яшәүләрен телим. Кайнар чәй, зур бәлеш, тәмтымнар табын күрке. Түгәрәк өстәл тирәли утырган мөхтәрәм кунаклар исә тормыш күрке. Ылпат җитәкчеләр, алардан хезмәт серләренә төшенүче хәзерге директорлар Марсель Хужин, Олина Асанова, Рөстәм Рауилин, Гүзәл Закирова һәр кайсы бер-берсенә рәхмәтлеләр. Өлкәннәр без эз салган хезмәт дәвам итә, ә яшьләр үрнәк алыр шәхесләребез бар диеп
алга юл яра. Өлкәннәр көне белән бәйрәм котлавын һәр тармакта да эшләп чыкканнар кабул итеп алды. Бүләк күчтәнәчләр дә мулдан өләшенде. Район хакимият йортыннан бер төркем җитәкчеләр лесхоз картлар һәм инвалидлар йортында яшәүчеләр янына барып, алар белән очрашып, аралашып кайттылар. Картлар йорты язмышлар утрауы. Күпме яралы җаннарга соңгы сыеныр урын ул. 52 яшы белән баручы Александр Абрамов бирегә Баулы районыннан килә. Сәбәбе аяксыз калу. Тумыштан аяк барыйм минем. Балык тоттым шулай. Балыкта эшләттем, соннан ампутировать иттеләр. 2009-да. Соннан соң монда килеп эләктем инде. Шуннан бирле монда. Мин аяксыз диеп кулын кушырып утыручылардан түгел Александр. Һаман хәрәкәттә, йөрүдә, шөгыльләре дә бик күп. Балык тотарга ярата. Кулларына да эше бар. Алмаз мозаикалардан картиналар ясый. Катлаулы пазллар җыя. Мондай картинага бер атна чамасы инде. Кышкы вакытта особенно күбрәк, җәйге вакытта мин ятында теплица кырыенда булышам. Я су буенда инде мин. Им кечле теге хобби инде балык минем. Минем монда Саба районында балыкчыгына диләр инде. Монда балык тотып буламы үзе? Була. Рәхмәт теге Саба районындагы кешеләргә дә теге машина белән читкәрәк дә илтәләр, апайталар да. Шулар белән дә йөрим җәйге вакытта. Балыкларны нишәтәсез? Нишләтим? Монда сотрудникларга бирәм, кем ярата балыкны. Теге сатканым юк, неткәнем юк, бирәм генә. Бүгенге көндә лесхоз картлар йортында республиканың төрле районнарыннан 81 кеше яши. Аларның 15-е Саба районыннан. Олы Кибәчедән Хәниф абыйның монда килүенә 8-нче ел киткән. 84-нче яшы белән баручы бабай монда яшәвенә бик шат. Мин тракторда эшләдем. 1-2 елдан комбайнда, төрле эштә эшләдем, балта эшендә эшләдем. Физически эштә. Авылдашларыбыз килә, хәлләрегезне беләләр. Киләләр. Авылдан җитәкчеләребез киләме? Сыңлыкашлар килә. Әле күптән түгел килде. Сыңлыкалар. Ничек яшисез монда? Яры монда ризамын. Ярландым, шунда туган шикелле. Менә шулай сүзен кыска тотып, иптәшләре янына ашыкты ул. Бүген биредә күңелле очрашу көтелә. Өлкәннәребез бәйрәм уңаеннан кунакларны ремонттан соң яңартылган якты матур ашханәгә җыелып каршы алды. Котлау сүзләре белән иң элек башкарма комитетының аппарат җитәкчесе Марат Кәримов чыкты. Без бик шат, безнең районыбыз биләмәсендә, лесхоз бистәсендә шушындый учреждениебез булганыбызга, монда учреждениелар бөтенчеле юк, бөтен районнарда юк, республикада булса юк менә. Иң зурларның берсе менә шушы безнең республикабыз Саба районында, шушы лесхоз бистәсендә матур урман буенда урнашкан. Һәм сез инде кайсыгызда күптән түгел кайсыгызда озак еллар шу учреждениедә тормыш итәсез, тормышыгызның күзен кичерәсез, бергә үзегез шикелле дуслар белән рәхәтләнеп килүгә мин яхшы мөгалимәдә яшисез. Сезнең янда шушындый кешеләрегез бар, җитәкче бар, сезне карап торучы кешеләр бар. Инде төрлегез төрле тормыш үткәнсез, бер тигез генә бармагандыр, матур гына булмагандыр. Инде язмыш шулай туры китергән, шушы учреждениегә тормышыгызның күзенә килеп тәгәргә, шушында булырга. Ләкин берегә карамастан сез сынмагансыз, шушылай тормышыгызны дәвам итә, Аллаһ Тәгалә биргән тормышыгызны яши бирәсез. Күрәсез, учреждениебызда ремонт эшләре башланып китте, дәвам итә. Менә нинди матур яңа кухня, пешекчеләр, яңа оборудованиеда, яңа посудада сезне ризыклар тәмле пешерәләр. Инде Алла бирсә безнең була шулай ук мунча, хамам, сезгә уңайлыклар Алла бирсә яхшырып тора. Котлауларны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Лилия Гайнетдинова да ирештерде. Аллаһ Тәгалә гомерне һәркемгә бирә, картлык бәхетлеләргә тия. Арабыздан вакытсыз киткән кешеләрне искә алып, аларның картлыкның әһәтен күрмәгәннәрен искә алып, картлыгыгызның кадерен белеп, бер-берегезгә булышып, сәламәт булып, изге гамәлләр кылып, исән-сау яшәүегезне телим. Сәламәт булыгыз, барыгыз да бәйрәм белән.
19 ел шушы картлар йортын җитәкләгән Илһам Нургалиев бүгенге чарада кунак буларак катнашты. Биредә яшәүчеләр аңа бик якын. Әби бабайларга теләкләре дә гел изгеләрдән. Бик сагындым бөтенегезне. Бик сагындым. Бик теләп киттем. Күбегез монда карап торган белгән кешеләр бар инде. Белмәгәннәр дә күп икән инде. Хайран коллектив үзгәргән, яңарган. Эшләр арасында шулай булган. Картлар йортын бүгенге көндә Рөстәм Равилин җитәкли. Коллектив һәм биредә яшәүчеләр аны үз итеп өлгергән инде. Чыгышы вакытында ул бу көннәрдә кунакларны күпләп кабул итүләрен әйтте. Өлкәннәрнең моңа кадәр яшәгән, эшләгән урыннарыннан килеп котлыйлар, туганнары килә диде. Бүген мәсәлән Казаннан Картлык шатлык хәйриячелек фондыннан Ольга Юрьевна биредә тәрбияләнүчеләргә күчтәнәчле пакетлар таратты. Район ветераннар советы, инвалидлар оешмасы җитәкчеләре дә өлкәннәргә бәйрәм уңаеннан матур, җылы сүзләрен җиткерде. Менә шулай котлаулар матур җырларга, биюләргә уралды. Картлар йортында тәрбияләнүчеләргә бәйрәм бүләк итеп Салават яшьләр үзәгеннән алып баручы Ядкар Хабибуллин, композитор, музыкант Альфред Якшембетов, Илфат Шаиховлар да кайткан иде. Аларның чыгышлары ям өстенә ям булды. Biz özümüzde ülken kişiydi. Min indi 3 yıl pensiyede, Alfred təlimine kilesi yılga çıkar pensiyeye doğru ülken kişi sanalarız indi. Kurgaşinde köngül biraz işekli beytim indi. Sakarap giteyim de. Evet. Şuşunday şeylerge gitarga yazmasın deyip aytam indi men. Yani bağlar şanabız indi. Alfred'im. Şuşunday iltmezler deyip. Allah'a tapşırgan. Türlü yazmışlar kişiler var betinde. Mana bunday lagırga yazmasın deyip indi. Elbette yalğız kalgan kişilerge mine bunday yerge lagu ol bir yaktan oңайлы, indi şatlıklıdır deyip öyle indi. Var betinde turmuşta türlü yazmışlar kişiler. Bağlarsız kalgan, bağları bulmagan kişiler olurga mümkün. Indi bunda betinde türlü uslubi var indi mi alarga. Bunda qarıylar da indi, bunda medisina hizmeti de ko'rsata olalar indi. Qay vaqtda bunda qoyiblar oqshat bilib ta ketira turganlardir deb o'ylayman men. Mana bunda uslubilar biz butunisi bilan tanishib chiqmak, shulay da ko'rinaydi. Bunda tartib deb o'ylaymiz endi biz. Ulug'lar, qartlar kuni bilan barig'izla qutlayım için ko'ngildan. Iller tinch bo'lsin. Ulug'larga endi baxtli, uzun umrli bulularini tilayım. Өлкәннәребезгә бәйрәм күчтәнәче музыкаль чыгышларны Лесхоз мәдәният йорты үзешчәннәре дә алып килгән иде. Алар да үзенчәлекле номерлар бүләк иттеләр. Әбиләр, бабайлар үзләрен алкышларга күмделәр. Өлкәннәр 10 көнлеге биредә бай программа белән үтә. Концертлар, очрашулар һәр көнгә билгеләнгән. Хезмәткәрләр әби бабайларны күңелсезләнеп утырырлык итмиләр. Гомумән дә картлар йортында һәр көн бәйрәм булып үтә. Олыгаю чорының барлык мәшәкатьләрен искәрткәндәй, табигатьтә төрле төсләргә бизәлгән бер мәлдә өлкәннәр көнен билгеләп үтү бик тә табигый. Бу чор үзен акрын гына сиздереп, һәр кешенең гомер көзләрен якынайта. Районыбызда быел да өлкәннәр декадасы шулай бик җанлы һәм вакыйгаларга бай итеп оештырылды. Шәмәрдәндәге автоном коммерцияле булмаган Балкыш тернәкләндерү үзәгендә сәламәтлекләрен ныгытучы өлкәннәр өчен мәдәният йортында ял кичәсе үтте. Алар янәшәдә һәм кайгыртуга лайык. Өлкәннәргә багышланган 10 көнлек олы яшьтәге кешеләргә игътибарны арттыру максатыннан үткәрелә. Балкыш тернәкләндерү үзәгенә өлкәннәребез тирә-күрше районнардан гына түгел, Түбән Кама, Чаллы шәһәрләреннән дә килә. Бүгенге көндә биредә 27 кеше ял итә. Буа шәһәреннән 4нче тапкыр килүче Гөлчәчәк Калимуллина мондагы уңайлылык, хезмәткәрләрнең җылы мөнәсәбәте үзенә тарта ди. Монда бик ошый миңа.
шартлары бик әйбәт. Монда хезмәткәрләр бөтенесе шундый яхшы мөнәсәбәтле безгә, яхшы сөйләшәләр. Һәр вакыт безгә матур иттереп, нинди хозурларыгыз бар дип, кемдә сорашалар. Оксана Ивановна җитәкчесе Балкышның, ул инде һәрбер бүлмәгә кереп, һәрберебезнең хәлләрен белешеп йөри. Шуңа күрә без инде монда елда эшләр беткәч килергә тырышабыз. Моннан кайткач инде без үзебезне әллә нинди чит илләрдә булган кебек хис итәбез. Чөнки бу бит инде 300 километр Сабадан. Концерт программасында нәкъ менә өлкәннәрнең күңел халәтенә туры килүче ретро җырлар өстенлек итте. Һәр чыгыш ясаучының үз моңы, аларның һәрберсен профессиональ дәрәҗәдә башкару осталыгы бәйләй. Республикабызның төрле төбәкләреннән килгән хөрмәткә лаек кешеләр матур җырлар тыңлап хозурландылар, җитәкчеләрдән тәбрикләү сүзләре кабул иттеләр. Чарада Соба муниципаль районы башкарма комитеты аппараты җитәкчесе Марат Кәримов, районның социаль яклау идарәсе җитәкчесе Лилия Гайнетдинова катнашты. Шушындай учрежденияларыбыз эшләп торсын, сезгә шушындай мөмкинлекләр булып торсын, һәм инде шушындай бәйрәмнәр, халыкара өлкәннәр көне кебек матур күркәм бәйрәмнәр безнең ел дәврендә сезнең өчен елга 365 көн булсын. Алай булып бетми инде ул, көн саен бәйрәм булсын. Инде аңлыйбыз, көндәлек матур аяз, күк йөзе, үзе бер бәйрәм шикелле, шуңа күрә тормышның кадерен, ямын тәмен белеп, шушы уңайлыклар белән кулланып, матур итеп, бергә аралашып, инде матур итеп яшәргә язсын. Балалар өчен, яшь буын өчен сез бик кадерле, сезнең тәрбия, сезнең хәер дуагыз бик кирәк аларга. Инде әтиәне әйткән, әби бабай әйткән сүзләр алар һәрвакыт күңелдә кала, истә кала. Шуңа күрә киләсе буынны тәрбияләү өлешендә дә без сезгә бик нык таянабыз. Рәхмәт сезгә. Biz bik şatbız, başka tirek kuş rayonlarının şunda yol itülerine 18'den 21 rayon dibettilerine 18-21 tiresi rayonlar biz rayonda yol ite dibettiler. Bik yaxşı görünüş rayonlardaki de ortasıydı. Hürmetli ülkenler, Allah Teala ömrünü her kimge bire, ama qartlık bəxtlilərə iyi. Mənə sizin ülken buluğuz, özünüzün qartlığınızı saqlağız. Мен sizge bəxtli qartlıq, selametlik dileyim. Sizni her kim, her kütmüşməkdə bəxt yılmayıp gitsin. Qısıb qışaqlab alsın da gül üzünü giyitsin. Казакстан якларынан күчеп кайтып, Шәмәрдәнне үз итеп яшәүче Динә Фәйрушинаның чыгышында тамашачылар көчле алкышларга күмде. Ветераннар советы рәисе Фәнил Ильясов өлкәннәребезгә изге теләкләрен җиткерде. Барыгызга да исәнлек, саулык, менә шулай итеп яңа шушы матур җирләрдә очрашырга язсын. Авырмагыз, балаларыгызның, оныкларыгызның игътибарын, ихтирамын тоеп яшәргә язсын сезгә. Сәламәт булыгыз. Самыйлап. Шәмәрдән авыл мәдәният йорты хезмәткәрләре көче белән әзерләнгән концерт ял итүчеләр күңелендә якты тәэсирләр калдырды. Монда эшләүче хезмәткәрләргә барысына да исәнлек, саулык телибез, гаиләләрендә тынычлык телибез, илләребез тыныч булсын. Инде безнең белән бергә ял итүчеләргә үзләренең йортларына кайтып, шушы без яшәгән урыннарны мактасыннар иде. Иптәшләренә, күршеләренә, алар да килеп күреп китсеннәр, матур Шәмәрдән якларын. Зирәк акыл туплаган өлкәннәребезнең гомер күзләре кояшлы, илебезнең күге аяз булсын. Бәйрәм чараларын яктыртуыбызны дәвам итеп, 1 октябрь өлкәннәр көненә районыбызның һәр авыл җирлегендә, мәдәният йортларында күңелле чаралар оештырылды. Байлар сабасы өлкәннәре бу көнне сәхнә тотты. Үзләренең театраль сәләтләре белән бүлеште. Үзешчән артистларыбыз янында Әлфия Мөбәрәкова булып кайтты. 1 октябрь өлкәннәр көненә районыбызның һәр төбәгендә нинди дә булса бер чара үтте.
Әміне Саба район мәдәният йорты сәхнәсен өлкән яшьтәге үзешчәннәр гөрләтте. Ул көнне тамаша залына алма төшәрдәй урын юк иде. Авыллардан махсус автобуслар белән өлкәннәр районыбыз үзешчәннәрен карарга килгән. Мәдинә Габдулхакова җитәкчелегендәге драма түгәрәге әгъзалары Хәбир Ибраһимовның «Кызыма килер 100 кеше» комедиясын сәхнәләштергән. Каушадым, үземдәге курку хисе бар инде. Аларны тынычландырырга тырышам. Аларда каушыйбыз дип куркабыз, драмадан курыкмагыз, бар да әйбәт булачак дип тынычландырам инде. Менә мин сезгә карыйм да, сез барыгыз яшьләр, матурлар, шибәрләр, әле тагын спектакльләр менә шулай куярга исәбегез бармы? Куярга исәбем бар әле. Үземнең элеккеге йөргән артистларым белән бер спектакль әзерлисем килә. Алла бирсә. Спектакль башланыр алдыннан артистларның хәлен белешергә диеп, без дә сәхнә артына үттек. Роза Хисматова тормыш иптәше Әнвәр абый белән һәр вакыт бергә. Алар икесе дә сәхнәне бик яраталар. Бүгенге спектакльдә дә алар төп рольдә. Без спектакльне бер 7 ел элек куйган идек инде. Ул вакытта яшьрәк тә идек, тиз өйрәнгән идек. Хәзер менә яңадан кабатлыйсы булгач, бер ай вакыт, бер айда инде без берничә генә репетиция кабатладык. Шул яңадан кабатлау булды. Онытылып тагын киткән. Но яшь барган сайын сүзләрдәген күп бит, өйрәнергә кирәк шул инде. Менә хәзер спектакль баштана, дулкынланасызмы? Бар инде бар, дулкынлану бар. Сүзләрен унутмасак ярар дигән дулкынланудагым бар, бөтенесендәгем бар. Әнә, каршыбызга Газинур Габдулхаков килеп басты. Без инде бу спектакльне өлкәннәр белән куярга дип күптәннән хыялланып йөргән идек. Менә ул безнең тормышка ашты. Бүген инде без беренче тапкыр ул спектакльне сәхнәгә чыгарабыз. Монда безнең барысы да пенсия яшендәге хезмәткәрләр, кешеләр катнаша. Настура әйбәт, Алла бирсә, әйбәт кенә уйнап чыгарбыз дип шанып торабыз инде. Халыкта бик күп килә бит. Халык ярата инде монда спектакльдән. Чөнки өлкәннәр көне уңайыннан дип куелган спектакльгә бүген монда халык арасында шул пенсионерлар инде, өлкән кешеләрдән инде. Алар өчен дә бер чара булыр дип, менә бу спектакльне әзерләдек инде без Әфия. Газинур, ролең нинди? Кызыклымы, әллә сагышлымы, моңсумы, ничек? Минем ролем кызыклы, Лемонтий. Бу инде күрше катыннарына кызыгып йөри, шундый роль бирделәр миңа. Теге шуточный уровень. Роль бик кызыклы роль булырга тиеш. Башкарып чыгарга тырышам. Уңышлар. Рәхмәт. Спектакльдә уйнаучылар арасында төрле һөнәр ияләре бар. Табиба Флора Биктова да халык алдына чыгарга дулкынланып тора. Спектакль куярга әзерләндек, менә бик куркабыз. Ничә ел инде элек без бу спектакльне куйган идек. Ул вакытта яшьрәк тә булганыбыз. Менә хәзер инде өлкәннәр арасына кирип барабыз, хотя без өлкән түгел дип уйлыйм, мин кыз дип уйлыйбыз. Нигә куркырга? Сез бит сәхнәләрне тотып җырлаган кеше. Сезне бит халык тамашачы ярата. Курыкмагыз. Это было давно, и неправда дисәң дә була инде бит, барырда вакыт уза икән, бик борчылабыз. Инде исән-сау уйлап чыгарга язсын. Халык, тамашачы, үз җирлегендә яшәүче артистларны барыбер дә яратып карый. Үз кешесе, үз авылдашы якын бит аңа. Тамашачы спектакль барышында кычкырып көлде дә, гөрләтеп кул да чапты. Артистлар сынатмадылар. Мин төп геройның балдызы, сәхнәнең уртасындарак чыгам инде, бик матур җырламасында җырларга тырышам инде. Картаямыни соң йөрәк, маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек җүләрлек дип, җырлары да җырланса да. Менә шулай роль биргәннәр сезгә, име? Үземә дә ошады. Моңа кадәр спектакльләрдә уйнап йөргән булдымы? Бер катнашканым булды, әниләр һәм бәбиләрдә уйнаган идем, алтын чәч ролем. Тагын исәпләр бармы соң әле алга таба? Шакырсалар, әйе, тырышып карарга була инде. İştəsirmişsin. Xatanağına bugün tuğan günə əsil xamat şart dibəsi tartıb oturasın. Hala, anası, neyle kanavet bulmağız? Diga səsindən atıyor başıqdı. Sonra şuшу şart dibəsi tartқан sayın кісә қолына yurdu bilağan idi. Bir сәгать ярымга сузылган спектакль bir мизгел эчендә үтте дә китте. Өлкәннәрнең чыгышын тамашачы бик яратты. Драма түгәрәге артистларын сәхнәдә кабат көтеп калабыз. Сатыш авылында гомер итүче ветеран укытучы Тәкмилә әби Садыкова өчен 1 октябрь икеләтә бәйрәм. Бу көнне якыннары аны халыкара өлкәннәр көне белән бергә туган көне белән дә тәбрик итә. Быел Тәкмилә әбигә 95 яшь тулды.
Тәкмилә бик матур итеп киенеп, сабыр гына кунаклар килгәнен көтә. Иң кадерлеләре балалары, онык-оныкчыклары бүген янәшәдә генә. Картлык көнендә ул бик бәхетле, барсының да хөрмәтен, кайгыртуын тоеп яши. Тәкмилә Биюзе Теләше районы Савыш авылы кызы. Хезмәт юлын 1945 елның 1 сентябрендә Югары Шытсу урта мәктәбендә башлангыч сыйныфлар укытучысы буларак башлап җибәрә. Аннары Орташ, соңрак Сатыш авылына укытучы итеп билгеләнә. Ветеран укытучыны иң гаҗәпләндергәне ул вакыттагы балаларның тәрбияле булулары. Укучыларым бик хөрмәт иттеләр, бик тыңладылар сүземне. Бик әйбәт апа дип нишәргә белмейді. Тәкмилә Садиковна дип нишәргә белмей тордылар. Укучыларым хөрмәт иттеләр. Аллага шөкер. Тәкмилә бине Сатыш авылында барсы да хөрмәт итә. Тормыш иптәше Ибраһим абый белән бик игелекле балалар тәрбияләп үстергәннәр. Аны олы юбилей белән котларга район, авыл җирлеге, мәктәп җитәкчелеге килде. Һәркем аны котлап, ихлас теләкләрен җиткерде, истәлекле бүләкләр тапшырды. Тәкмилә би һәрберсен тыңлап рәхмәтләрен әйтте. Ул бүгенге тормышыннан шиксез канәгать. Улым белән киленем бик хөрмәтле яшиләр. Алланың рәхмәте яусын. Киленемнең пешермәгән ризыгы юк. Бар нәрсәне пешереп тора. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Бөтен җиремне чиста тота. Аллага шөкер. 6 балага гомер бүләк итсә дә, өчесен бик яшьли җирләргә туры килә Тәкмилә апага. Бүген кызы Раилә, улы Ирек, килене Рузалия, онык-оныкчыклары аның төп яшәү кеше. Төп йортта улы Ирек гаиләсе белән бәхетле гомер кичерә ул. Килене Рузалия апа белән алар икесе дә укытучылар. Төп йортта гомер буе бер-берсе белән аңлашып гомер кичерәләр. Безнең төп йорт буларак, әнә Сабиныкы мәрхүмкәем 2 баласы, апаның 2 баласы, безнекеләр 2, безнең яни үзе 6 бала җәйләрен тәрбияли торган иде. Мәктәп еллары вакытында кышкы каникул булса да, көзге каникул булса да, җәй каникул булса да, безгә кайта торганнар иде. Менә 6-сы да омаклашып шушында үстеләр. Минем үземнекеләр 2, малаем һәм кызым да инде. Мәктәптән тыелды әйткән инде, мәктәптән эштән кайтканда әни дип йөгереп тә килмиләр, чөнки әбиләре шул дәрәҗәдә әйбәт карыйдыр иде. Исләре дә теге китми түгел инде. Сагынып әни дип җыламыйлар иде дә. Әбиләре үзләре белән ияртеп йөрде, тәрбияләде, укырга өйрәтте. Мин ул яктан бик бәхетле килен инде. Әзергә кайттым, әзердән киттем. Ашарга пешкә булды, үй җылы булды. Тәрбиясендә яшәтте. Ансына бик зур рәхмәт. Балаларны бик тәрбияләде. Казан димәде, Нижекамский димәде, барсында тәрбияләп үстерде менә. Бик ярдәмләшеп яшәде. Күрше тирәләр дә тәмне ис чыккан. Тәкмилә апа тәмне бер пешергән ахыры дип бик оста камыр ризыклар пешерә торган иде. Авылда бердән-бер булгандыр әле май кабартмасы пешерүче. Тәмне ис килгән дип укытучыларга да пешә торган иде. Монда күрше тирә балалар кирип тә әби кабартмасы бүлгә өләшә торган иде әле. Үзәлләргә, Рамиләләргә менә күрше тирә балаларга бик остауляклары. Бик алдан карашлы кеше. Гомер буе авылда берничә генә булганнар ала, Казан утлар журналын алды, гомер буе стопка белә торды, мәгарифне бер калдырмады. Кичләрен менә һаманда хәтерлим, аяк бөкләп, газета журнал укып торадыр. Гомер буе бәйләде. Аның бәйләгән шәлләре сатуга да чыгара торган иде. Носкилары бик матур гомер буе бәйләде. Сөйініп шатларым яшим, бүтін әнейінің қарау Розалия үстінде, Аллаға шүкір, ол бүтінісін башқара, бүтін іш аның үстінде енді. Бүтінімізге матур тәләкләр исен сау болдық, шушы бүтінімізді де енді өлкөннер күні білен тәбірек етем, бүтінімізге де саулық сәлеметтік, соғышлар болмасын, идлеріміз тыныш болсын, дүниялар кең, еркін бүтінімізге яшәрге яссын, саулық болса бүтін нәрсе бола. Кызы Раилә апа, мин бу йортка шул кадәр сөенеп кайтам. Моннан алып киткән җылылык миңа әле бик озакка җитә ди. Әтием дә, әнием дә бик яхшы тәрбия белән үстерделәр. Әбием дә булды ул вакытта. Шуның кадәр инде концертлар куеп, шулай иттереп, бер-беребезгә ярдәмлекле булып үстек. Аллаға шөкер, әнием булгач бик сөенеп торам. Һаманда бер-беребез белән сөйләшеп, звонить итешеп торабыз Розалия белән башта. Башта әни белән шулай звонить итешеп тордык инде яшәрәк чагында. Хәзер инде әни йөри алмаганлыктан шул Розалия сеңлем белән сөйләшеп торабыз гелдәгән. Энем Ирек белән дә шулай ук сөйләшеп торабыз инде гелдәгән.
Төп йорттагы улы Ирек, килене Розалия, шулай ук укытучылык династиясын дәвам итүче оныгы Илнур өчен тәкмилләби иң кадерле кеше. Туганлык йомгагын нык тотучы ак әби дә ул. Алга таба да Ходай саулык, бәрәкәтле озын гомер, кадерле тормыш бирсен үзенә. 1500 кешене берләштергән иң зур тармак ул мәгариф системасы. 5 октябрьдә халыкара укытучылар көне билгеләп үтелде. Һәм районыбызның мәгариф тармагы хезмәткәрләре аны Саба мәдәният йортында тантаналы шартларда бәйрәм итте. Күңелле чарадан без әзерләгән хәбәр. Иң гүзәл кешеләрнең, ягъни районның бар педагогик составының бер залга җыелуын үзе бер бәйрәм дияргә тулы җирлек бар. Алар ел сайын менә шулай укытучылар бәйрәмендә очрашалар. Коллегалар белән аралашырга, яңалыклар бүлешергә, хезмәт уңышларына нәтиҗәләр ясарга да менә дигән мөмкинлек бу. Нәтиҗәләр районыбызның әйбәт. Бу үткән уку елы буенча без еге буенча барлык фәннәрдән дә республикада уртача күрсәткече буенча югарырак идек. Олимпиада буенча инде зур шәһәрләрнең кала авыл районнары арасында без беренче урында. Булар инде шушы районыбызның мәгариф системында эшләүче коллективның зур тырыш хезмәте, аларның ялны бәйрәмдә белмичә эшләүләре нәтиҗәсе дип әйтик. Аларга менә шушы хезмәтләрендә зур рәхмәт әйтеп китәсе килә. Һәм инде районыбызның тәрбиячеләре, укытучылары гомумән шушы системада эшләүчеләрне шушы профессионал бәйрәм белән тәбрик итәм. Аларга авыр хезмәтләрендә җиңеллек телим, саулык, сәламәтлек, эшләрендә иҗади уңышлар һәм дә инде тыныч, матур тормышта үзләренең эш нәтиҗәләрен күреп, куанып яшәрлек булсын. Бәйрәм котлаулар белән күңелле һәм укытучыларны район башлыгы Рәис Миннаханов һәр вакыт үзе тәбрикли. Ул үзенең чыгышында балаларыбызның белемле булуы, районның иң зур байлыгы булуын билгеләп үтте. Белем, гыйлем артында укытучының фидакар хезмәте ята. Сез үзегезнең белгәнен һәм үзегезнең профессионал эшегезне эшләгән аркасында безнең елдан-ел уңышларыбыз артып тора. Сезнең зур хезмәтегез аны бер көндә генә булдыра торган түгел, сатып алып булмый, ясап та булмый. Шуның өчен дөресен әйтергә кирәк, бу сезнең күңелегезне биреп эшләгән вакытта гына безнең шундый зур уңышларыбыз. Сезгә чын күңелдән бик зур рәхмәт, зур хезмәтегез өчен. Сезгә кышлай сәламәтлек, сез сәламәт булсагыз, белемле булсагыз, безнең киләчәгебез бар. Бүгенге көндә районның белем бирү учреждениеләрендә укытучы, тәрбиячеләрне санап барлыгы 900-дән артык педагогик хезмәткәр хезмәт куя. Балаларны аң белемле итүдә аларның һәр кайсының өлеше бар. Һәм шулар арасыннан иң-иңнәр район хуҗасы һәм мәгариф идарәсе начальнигы кулыннан исемле котлаулар кабул итте. Мәгариф өлкәсендәге нәтиҗәле хезмәтләре өчен дәүләт бүләкләренә лаек укытучыларыбыз, тәрбиячеләребез күп булды. 5 укытучыга Россия Федерациясе Мәгариф министрлыгының мактау грамотасы тапшырылды. Бу сафта Юлбат төп мәктәбенең химия, биология укытучысы Әлфирә Хаҗиева да бар иде. Минем хезмәтемне зурлап Россия Федерациясенең мактау грамотасын бирделәр. Бу хезмәтемдә мин шулай ук инде үземә зур ярдәм күрсәткән дип әйтим инде. Балалар, үземнең укучыларымның хезмәте дип атыйм инде, уңышларымны. Ел сайын укучыларым химия, биология һәм экология фәннәреннән фән олимпиадаларында катнашалар. Региональ этапта дагы узган уку елында 12 урын алдык без. Аннан соң Путь к Олимпу фән олимпиадасы, республика олимпиадасында шулай ук 3 укучым урын алды. Һәм бер укучым белән инде
Тагын да югарыракка күтәрелдек. Химия фәненнән 9 класс укучысы белән. Һәм менә бу хезмәтемнең уңышлары дип инде мин шуларның тырышлыгын бергә хезмәт куюыбызны саныйм. Елдагын укучыларым химия биология фәненнән 2 мәктәптән дәген ОГ һәм ЕГЭ фәннәрен сайдылар. Быелгы уку елында 11 класстан 6 укучы химия биология фәннәреннән ЕГЭ бирделәр. Югары балларга ирештеләр. Һәм инде минем 4 укучым Казан Дәүләт медицина университетына укырга керделәр үзләренә теләгән җирләренә. Минем иң төп максатым инде балаларга ныклы бирим биреп, аларның үзләренең алда сайлаган профессияларын сайлап, шушы профессияларында тырышып эшләп хезмәт куюларын саныйм инде. Мәгариф өлкәсендәге казанышлары өчен күкрәк билгесенә районыбызның 7 укытучысы лаек булды. Аларның бу улуг исемнәре артында укучыларының халыкара Рәсәй Республика фән олимпиадаларында яулаган призлы урыннары тора. Бүгенге укытучылар бәйрәмендә мин Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының мәгарифтәге казанышлары өчен күкрәк билгесе белән бүләкләндем. Бу безнең мәктәпнең укытучылар коллективының һәм шулай ук шәхсән үземнең дә югары нәтиҗәләргә ирешкән өчен дип уйлыйм. Һәм безнең хезмәтне күрә белгән җитәкчеләргә зур рәхмәт әйтәсем килә. Бүгеннән Олы Кибәче урта мәктәбе укытучысы Сирина Сафинаның да түшендә мәгариф өлкәсендәге казанышлары өчен күкрәк билгесе балкый. Ул татар теле һәм әдәбияты, география фәннәреннән укыта. Бер укучысы 2 ел халыкара олимпиададан 1нче урынны яулый. 25 ел хезмәт куям. Эшемне бик яратам, балаларны бик яратам. Ел сайын укучыларым география фәненнән ОГ ЕГЭ сайлыйлар һәм балаларым тырышып әзерләнәләр. Безнең нәтиҗәләребез республика нәтиҗәләреннән югарырак була. Мин инде укучыларым белән бик горурланам. Төрле татар теле фәненнән, әдәбиятыннан республика күләмендә халыкара олимпиадада урыннарыбыз бар. Менә бүгенге нәтиҗәм инде шул хезмәтләремнең нәтиҗәседер дип уйлыйм инде. Алга табада бу булганнар белән генә канәгатьләнмичә, алга табада тырышып эшләргә язсын инде. Гыйлемле укучылар да, белемле укытучылар да һәр коллективның иң зур горурлыгы. Бу тиңдәшлек исә районны таныта. Алга таба сәхнәгә күтәрелеп лаеклы бүләкләрен мактаулы остаз исеменә, Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының мактау грамотасына, муниципаль район башлыгы грамотасына, рәхмәт хатына, район мәгариф идарәсе мактау грамотасына ия булучылар кабул итеп алды. Мәгариф хезмәткәрләренең төп максаты һәр баланы белемле, җәмгыятькә яраклашкан, лидерлык сыйфатларына ия булган сәламәт шәхес итеп тәрбияләү. Һәм без моңа ирешү юлында кулга-кул тотынып, хезмәтне оештырабыз ди район мәгариф идарәсе начальнигы Илфат Шакиров. Район буенча эшләп килүче 45 балалар бакчасы һәм 23 мәктәптә югары уку өлгерешенә юнәлдерелгән бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Мәктәпләрдә укыту белән беррәттән хезмәт тәрбиясенә дә зур әһәмият бирелә. Мәктәп яны тәҗрибә участокларында алып барылган эш турында бары тик шулай әйтеп була. Бу үзенә күрә бер ярыш формасында алды хәзер. Коллективлар иң яхшы уңыш алган оешма. Укыту тәрбия процессын оештыруда иң файдалы бакча номинацияләрендә җиңү өчен көрәшә. Беренче өчлек мәктәпләр һәм балалар бакчалары арасында аерым ачыклана. Шулай итеп, быел иң яхшы уңыш Кауи Байкиев исемендәге Икшермә кадет интернат мәктәбендә һәм Сабаның бәләкәч балалар бакчаларында җыела. Иң файдалы бакча ияләре булып Югары Симет урта мәктәбе һәм Сабаның Кыңгырау балалар бакчасы таныла. Аларның һәр кайсының җитәкчеләре дипломнар кабул итеп алды. Зал тулы укытучыларга бәйрәм бүләге итеп сәхнәдән спектакль куелды. Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары Илгиз Зәйниевның «Өйләнәм тат» комедиясын уйнады.
Атна информацион программасы кысаларында сезнең игътибарга әзерләгән хәбәрләребез шулар иде. Иртәгә шимбә барыгызды да Сабада һәм Шәмәрдәндә үтүче көзге ярминкәләргә чакырып калабыз. Сабада ул Аргамак картодромында, Шәмәрдәндә Тимер юл вокзалы каршындагы мәйданда үтәчәк. Башлану вакыты иртәнге 8-дә. Үзегезне һәм якыннарыгызны кайгыртыгыз. Ил көннәребез тынычлыгы өчен барыбыз да дугада булыйк. Бүгенгә сау булыгыз.